Бернинди кайгы булырга, бернинди ни булырга тиеш түгел бит инде. Ничто не предназначало беды дигәндәй, урыс әйтмешли. Гөлназ әйтә, никах укытып алабызмы соң? Мин әйтәм, ха, юк дисәм, үпкәли инде. Әйе дисәм, мин әйтәм, әнигә ничек әйтермен? Уйлап карасаң була инде дигән, оказывается, уйлап карасаң була дигән сүз хатын-кызның әйе дигәнен аңлата икән. Кайтканда әни. Хатын-кызга күп кирәкми инде. Кайтканда әнисенә әйткән шул ук көнне, ана миңа шалтырата, мин әни белән сөйләштем, әни ярар дип әйтте ди. Ана мин әнигә шалтыратам телефоннан. Әйтәм, әни, шулай-шулай, менә никах укытырга уйладык әле. Димен инде. Тегендә тынлык телефонның теге. Никахын укыттык, туй булдымы соң? Бер, әллә берәр нәрсә бармы ди инде. Әни, сразу теге бик кисәк булгач, резко булгач, бөтен кеше шулай дип уйлый бит инде. Әйе. Юк. Юк, мин аңа просто гашыйк булдым да, әйтәм, менә шушы егет белән әнигә теге кызган вакытта теге әйтәләр бит, теге страсть. Әйе, кызган табада. Әнигә.